Хәзер сезне Төркия белән таныштырабыз. Бу көннәрдә татарлар тапшуы Төркиядә булып кайтты. Төшерү төркеме Истанбул, Иске шәһәр калаларында татар авылы Османиядә яшәүче милләттәшләребез белән очрашты. Татарлар биредә үзара дус тату аралашып гомер кичерә. Иң мөһиме туган телләрен, татар телебезне саклап калганнар. Шул ук вакытта Татарстанның Төркиядәге вәкаләтле вәкиллеге булуы тарихи ватан белән араларны тагын да якынайта. Ул Истанбулда урнашкан милләттәшләребез биредә даими кунак, төрле чараларда, очрашуларда катнашалар, татар дөньясындагы яңалыклар, уңышлары белән бүлешәләр. Безнең төшерү төркеме дә вәкиллектә булып, биредә тормышка ашырылучы мәдәни проектлар белән танышты. Татарстаннан мәхәббәт белән дигән сәнгать күргәзмәсе шуларның берсе. Алдагы сюжетны карыйк. Диңгез шаулый, кораблар сигнал бирә, окшарлыклары осала, бер мәл барлык мәчетләрдән азан тавышы яңгырый. Истанбулны тыңлап та, күреп тә тоясың. Төркиянең йөрәге ул Истанбул. Мондагы төсләр, мәдәниятләр төрлелеге дә гаҗәпкә калдыра. Истанбулның чок гүзәллеген күрергә дөньяның төрле илләреннән туристлар агыла. Бирегә килеп төпләнгән башка милләт халыклары да бихисап. Юкка гына Истанбулны дөнья үзәге, туристлар Мәккәсе дип атамыйлар. Озынлыкка 150, киңлеккә 50 километр булып урнашкан бу шәһәрдә 16 миллионга якын кеше яши. Һәм инде әлбәттә алар арасында татарлар да бар. Әлеге шәһәр Садри Максуди, Юсуф Акшура, Гаяз Исхакый кебек данлы шәхесләребезнең эзләрен саклый. Аларның җәсәтләре монда. Татарстан Республикасының Төркия Җөмһүриятендәге вәкаләтле вәкиллеге дә шушы калада урнашкан, ул шәһәрнең Азия өлешендә. Вәкиллек 1997 елда ачыла. Ике төбәк арасындагы сәүдә, икътисади, фәнни, техник, гуманитар һәм мәдәни багланышларны тормышка ашыру эшчәнлеген алып бара. Вәкиллек белән танышуны без нәкъ менә мәдәни юнәлештән башладык. Бинаның 4нче катында Татарстаннан мәхәббәт белән дигән күргәзмә ачылган. Әлеге галереяның максаты Татарстан һәм Россиянең башка төбәкләреннән булган сәнгать осталарын Төркия җирендә дә таныту. Центральная стена нашей галереи это Үзәк диварны Казан рәссамы Руслан Ибраһимовның эше алып тора. Аның иҗатында татар мәдәниятенә, тарихына, төрки дөньяга ярату ярылып ята. Менә бу картинасы Хамай дип атала. Монда яңа сауган беренче сөтне җир анага авыз иттерү юласы тасвирланган. Менә бу диварда Казанда яшәүче талантлы рәссам Алсу Тимергалинаның картиналары, Чаллы рәссамы Хәмзә Шариповның да картинасы бар биредә. Өстәрәк Америкада яшәүче Татарстан рәссамының эше урын алган. Әңгәмәдәшебез шулай ук танылган рәссам, Казанда туган, Пермдә сәнгать академиясын тәмамлаган. Аннан Казанның Милли музеенда фотолаборатория җитәкчесе булып эшли. 2005 елдан башлап Россия төбәкләрендә, Истанбулда фото сәнгате һәм сынлы сәнгать белән бәйле 14 шәхси күргәзмә оештырган. Россия, Кытай, АКШ, Болгария, Төркия, Казакстан, Франция, Италиядә узган 60тан артык күргәзмәдә катнашкан. Академик сынлы сәнгать белеменә ия рәссам буларак миңа барлык жанрларда кызык ди ул. Әсәрләрендә ватанпәрвәрлек тә көчле. Болгар, Казанга багышланган картиналары да шактый. Шулай ук Төркия темасы да чагылыш таба. 2006 елдан Төркиядә яши ул. Бирегә кияүгә чыгып килә. Бүген дә Татарстанда узучы күргәзмәләрдә, арт-симпозиумнарда катнаша. Әлеге чаралар яңа танышулар һәм инде әлбәттә яңа авторларны Төркиядә дә таныту мөмкинлеген бирә. Бүген Айгөл Акутан Төркия һәм Россиянең сәнгать осталарын бәйләүче бер күпер. Например, это самая известная художница, которая рисует нефтью. Бу картина нефть белән ясаучы танылган рәссам Әлфия Мөхәммәтованыкы. Ул гомере буе Себердә, Төмәндә яши. Картиналарны бармаклары белән ясый. Менә бу Чаллыда яшәүче рәссам, керамика остасы Алсу Сайгалының эшләре. Алдарак Салават Гыйләҗетдиновның гаҗәеп картинасы. Ул безнең Алабугада уза торган арт-симпозиумның кураторы да. 3нче залда Россиянең төрле төбәкләреннән булган авторларның картиналары һәм Руслан Ибраһимовның чираттагы хезмәте. Ул Нурихан Фәттахның сызгыра торган уклар әсәренә нигезләнеп иҗат ителгән. Хәзерге вакытта автор шушы китапка багышланган шәхси күргәзмәсен әзерләү белән мәшгуль. На которой выросли, оказывается, несколько поколений. Шулай ук бу залда Төркиядә яшәп иҗат итүче татар рәссамының картиналарын да күрергә була. Она татарка в 3-м поколении.
Нәркиз Акчура шитте туган 3-нче буын татары, ул Кытайда туган, хәзер Төркиядә яши. Юсуф Акчураның оныгының хатыны була. Күргәзмә залында ике милләтнең дуслыгын да күрергә була. Менә бу ике картина Хикмәт Барут-Чугил дигән Төркия рәссамыныкы. Ул 2017 елда Казанда Кремльдә күргәзмәсендә оештырган. Это самый известный... Хикмәт Барут-Чугил Эбру техникасы белән эшләүче дөньядагы иң танылган рәссам. Ул аны камилләштергән. 200-дән артык күргәзмә эшләгән 70 яшендә. 4 ел элек аңа ЮНЕСКО кешелекнең тере байлыгы исемен бирде. Һәм тагын бер кызыклы мизгел дип әйтергә кирәк. Биредә картиналар гына түгел, хәтта хушбуйларның да күргәзмәсе оештырылган. Бу татар хушбуен Анна Вахитова дигән кыз ясаган. Һәм әлеге хушбуйдан күрәгә кара чәй һәм бал тәме килә. Сәнгатьнең шикләре юк. Галереядагы картиналар 3 айдан 3 айга алышынып тора. Биредән бер кашанда кеше өзелми. Дәүләт вәкилләре, эшмәкәрләр, Төркиядә яшәүче милләттәшләребез дә еш кунак. И скоро у нас вот будет выставка. Россия илчелеге ярдәме белән Татарстан, гомумән Россиядә яшәүче төрки рәссамнар катнашында Әнкараның президент сарае комплексында күргәзмә әзерлибез. Уңышлы булсын. Гөлия Алтынбаева, Владимир Гурьянов, Татарлар, Истанбул, Төркия.